Ул минем абыйның малае буларак шушындый мәчетләр төзеп, шушындый аш-сулар оештырып, дөнья күләмендә шушындый кешеләргә савап эшләгән өчен мин Рөстәмгә барлык исемнән дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу изге аш, дини аш, кешеләрне зур олы бәхеткә өнди торган аш. Балалар шулай изгелекле булсыннар иде. Ата-аналарны искә алып, шушындай изгелекләр ясасыннар иде. Килүегезгә рәхмәт. Исән-сау имин генә ашап, ял итеп утырырга язсын. Рәхмәт. Миннән сорыйлар, кем бу дип. Ә, бу шәкерт нәселе диләр. Мин ул чакта Йомыргада тора идем. Аннан соң Мәдиярдән кунакка бардым Салавышка кино карарга. Кем дип сорасалар, бу шәкерт нәселе дип әйтәләр. Фамилия дә юк, исем дә юк, шәкерт нәселе. Нәрсә ул шәкерт нәселе? Ул менә ни бит инде, безнең бабай укып килгән монда, мулла булып инде ул җәләшә тирәләргә эшләргә инде, шуңар безнең туганнарның инде определенный есть ответственность, да, менә бу авылларга җәнәшә тирәләргә, ниләргә инде, и безнең, может быть, теге иман белән, ген белән, рух белән, может быть, ул из поколения в поколение безнең ул нитәр иде. Менә поэтому инде менә бик яхшы бүген монда яшь кызлар утыралар. Бу быел кеше әзрәк күбрәк. Ну, монда мәчет төзү турында инде самый главный монда инде вот Рашид Амирзянович организовал все это сам стройки, насытили элекке авторитет ниләре белән монда инде ул продвинул. И прекрасный мәчет на ровном месте инде. Государство не помогало, сами все собирали, шулай бит инде. Менә бүген без булдык бит, без так прекрасно, так яхшы ни инде. Шуңар Рашид Мирзаевичка зур рәхмәт инде. Минем монда туганнар күп тоже мәчеткә йөриләр, шуңар инде рәхмәт. И шундый теге мәчет бик матур, бик күркәм. Но аны бит әле содержать та әле кирәк бит, шулай бит инде. Шуңар инде ул сезгә вся эта надежда. Сезгә бик зур рәхмәт килгән өчен. Бик шат сезне барыгыз да күрергә, яхшы сәламәтлек сезгә. И шулай киләчәктә дә бергә без шулай иттереп ашларга, Ифтар ашларына җыелырга насыйп булсын. Рәхмәт. Алла иткәнең кебек, кабер дөньясында яткан мәрхүмнәребезнең дә җаннарын догаларыбыз белән тоткандыр. Каберләрен нурлы ит. Әй, Раббыбыз Аллаһ, үтәгән намазларыбызны, тоткан уразаларыбызны, чалган корбаннарыбызны һәм безнең бүгенге ифтар мәҗлесебезне дә киң рәхмәтең белән кабул ит. Гөнаһларыбызны гафу итеп, алдагы көннәрдә дә изгелекләр эшләп яшәргә насыйп ит. Әй, Раббыбыз Аллаһ, дөньяда бәрәкәтле ризыкларыңны киметмә. Ахирәттә җәннәт нигъмәтләреннән мәхрүм итмә. Әй Раббыбыз Аллаһ, шушы мәҗлесләрне әзерләгән, көч-куәтләрен, малларын сарыф иткән, мәҗлес өстәлләрендә безнең дә өлешебез булсын дип күчтәнәчләрен алып килгән бәндәләрнең күңелләрендә нинди генә ниятләре, теләкләре булса, һәммәсен дә кабул ит. Кабул булуын дөньяда ук күрергә һәрберебезгә дә насыйп ит. Алла. Әбиләр анда сөйләшеп утырасың, килсә утырыгыз. Әле әбиләр сүзләре бетми. Ирләргә мөмкин, сөйләшеп утырырга да ярый.